Жыр ул сәламәтлек өчен һәм җан өчен иң кирәкле тәрбия. Улай да җырлаган, кара, син дә моңлы икәнсең диде. Бу Илһам Шакиров икәнен мин белмәдем. Миңгала онан соң бер зур хыялыгыз бар дип тә беләм. Ул да булса инде музыкаль театр булдыру. Музыкаль театр өчен җырга сәләтле драма артисты булу шарт диде мен. Әремисе әсәренә килсәк тә, онда инде төп герой икенчесенә мондый сүзләр әйтә. Артык моңлы шул син сәер, бәхтең булмас синең ди. Тукай теләгән фикерне мин күз алдыма китерәм. Ул бит әйтә, бер кичәдә бер шәкерт шул кадәр ягымлы моңлы итеп җырлады, авызың калын кәгазь язлыкна дип. Шушы булам икән дип, шушыны ничә еллар буе мин шуның белән шөгыльләнәм. Аерылыш ул бигрәк яман сон. Бу сезнең дә тапшырдан соң. Сезнең белән шөгыльләнеп китә шулай җырларга туры килде. Хәерле көн, безнең яраткан хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Аның турында утын пүләнен дә җырларга өйрәтә диләр. Тапшыруыбызның кунагы күренекле шәхес, Татарстанның халык артисты Миңгол Галиев. Әңгәмәбез Миңгол абыйның сәнгать үсешенә керткән өлеше һәм милли мәдәниятебезнең бүгенгесе хакында булыр. Хәерле көн, исәнмесез Миңгол абый, хуш килдегез. Хәерле көн, рәхмәт чакырганыгызга. Белмидем шушындый матур бина бар, Татарстан 24-нең булай икәнен белмәгән идем мин, рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына, ягъни Миңгол абыйга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Миңгол абый, әңгәмәбезгә күчкәнче минем сезгә бер тәкъдимем бар. Әйдәгез әле, тамашачыларыбыз хузурына сезнең хакта сюжетта тәкъдим итеп үтик. Бергәләп карыйбызмы? Карый, шулай бит. Карыйм инде. Игътибар экранга. Татарстанның халык артисты Миңгол Галиев Мамадыш районы Иске Кымазан авылында дөньяга килгән. Казан дәүләт консерваториясенең вокал факультетын тамамлаган, халык мәхәббәте яулаган җырчыбызның күп еллар педагогик, фәнни эшчәнлеге белән бергә концерт һәм музыкаль агарту эшләре алып баруы. Җыр конкурсларында жюри сыйфатында эшләве мәгълүм. Аның шәкертләренең күпчелеге республика, бөтен Россия, халыкара дәрәҗәдә лауреатлар һәм дипломантлар санала. Мактаулы исемнәргә лаек. Татарның җыр сәнгате үсешенә зур өлеш керткән Миңгол ага Галиев үзе дә, аның репертуарындагы 800-дән артык әсәр дә Татарстанда һәм аннан читтәге бик күп төбәкләрдә танылу алды. Халык мәхәббәте яулады. Пушыннан да шулай сезгә сыкланабыз. Рәхмәт булганыгыз өчен. Миңгол абый, менә бүгенге тапшыруыбызга әзерләнгәндә сезнең хакта бик күп мәгълүмат укыдым. Сезнең барлык иҗат җимешләрегезне барладым дип әйтәсем килә. Һәм шундый бер мизгелгә тап булдым. Сез инде студент чагыгызда авырып киткәнсез икән. Һәм сезнең диагноз белән бөтенләй дә инде җырларга ярамаган. Инде менә ул еллардан соң шактый вакыт үтте, бүгенге көндә сез милли сәхнәбезнең якты йолдызы, легендасы. Ничек уйлыйсыз, бу инде җырның илаһи бер тәэсире шулай иткәндер? Беләсезме, җыр ул сәламәтлек өчен һәм җан өчен иң кирәкле тәрбия. Һәм шушы уйлаган вакытта әйтәм бит мен, җан авазы ул гаҗәп. Шушы әйбергә мин инанам, чөнки миңа чынлап та теге урысча әйткәндә двухсторонний деформирующий хронический неизлечимый бронхит дип куйганнар икән инде. Мин әйтәм, инде минем Мажар Шакуров знамит врач походу таңлады. Син җырлаган күрә яшисең диде. Мин аңа ышанам. Чөнки җыр сәнгате ул сәламәтлек өчен. Беләсезме, аның әһәмияте тәрбияви, иң көчле рухи тәрбия чыганагы шушы музыка, тәрбияви моң, тәрбияви җыр авазы.
Onun bilele bulay дип әйтәләр. Әгәр дә көненә кеше 20 минут җырласа, бу инде сәламәтлеккә бик уңай йогынты ясый дип. Шулай менә шулай дип әйтә шанам, чөнки гомер буе минем инде теге ниләр мен бит үземнән генә түгел, күпме галимнәрнең язганнарын, күпме педагогларның, күпме җырчыларның тыңлап, бүтән шуларны уйлаганнан соң иманым камил. Барысы да дәлилләнгән, исбатланган димәк, шулай бит. Димәк инде безнең хөрмәтле тамашачыларыбыз да матур итеп, дөрес итеп җырларга телиләр икән, бик рәхәтләнеп Миңгол абыйга мөрәҗәгать итә алалар, шулай бит. Мин беләсезме, үземнең белгәннәремне бирәсем килә. Чөнки сәламәтлек өчен иң кирәкле бер булгач, җыр сәнгате ул кайсы җирдә эшләсәк, мин бит артистлар әзерләмим. Мин шәхесләр әзерләмим. Кайда эшләсәләр дә, ни һөнәр ияләре булсалар да, алар үзләренең моңнары белән эшләгән җирләр, җитәкчеләр бигрәк тә. Әгәр дә моңы белән ягымлы икән ул, үзенең коллективында авторитетлыгына түгел, менә дигән җитәкче дә була. Ул президентларга кадәр барып җитә. Үзе белән бергә эшләүчеләр янында тагын да нурлырак булып та күренәдер. Нурлырак булып та күренә. Мин бит әле балаларын җырларга өйрәткән, әйтәм, син җырлаган бер дә җырма, дигән җырлаган балага укытучы булмый дип әйтәм. Чөнки мин нәрсә әйтәм килә, бу кешенең күңеленә тәэсир итә, җан җылысы ул гаҗәеп әйбер. Миңгол абый, менә сез бит инде безнең легендар җырчыларыбыз Әлфия апа һәм шул ук вакытта Илһам абыйлар белән бер чорда яшәгән кеше. Шул ук вакытта инде сез бергә иҗат та итә идегез. Безнең өчен үрнәк иҗатчылар. Сез менә үзегез алдында ниндидер җаваплылык хисе тоясызмы? Бик тә, чөнки беренчедән мин бит авылдан бернинди музыка белемсез консерваториягә килгәнмен икән. Әле аның да кызык бит ул. Без бер безнең алдынгы класс дип безне бушлай автобуска утырып җибәрделәр Казанга. Казанда экскурсияга, әйме. Шушында консерваторияны үтеп, укытучы әйтә, мин агыл күрәсеңме, консерватория менә шушында җырларга өйрәтәләр инде дип миңа әйтсә, шаккат әйтәм. Нишләп миннән көлә инде бу? Мин каян белим инде? Әйтәм, эшләргә өйрәтәләр кешене. Бүтән җырлый белә бит инде ул дип. Шундый булды. Шулай була карамастан, менә консерваториягә килергә туры килде, эзләнеп килдем. Әни ничек тә, кеше балалар булган бер генә юк инде дигән сүз мине әйтеп җибәрде. Шуннан килдем, карыйм, консерваториядә укый башладым. Кызыгай бер. Бу 59-нчы ел. 59-нчы ел сентябрь айы мин класста утырам, чактыр. Бер укытучы булса, бер егет ишене кара. Bir malay oturdu diye kirdi de biz de tanışıp gittik indi. Olay da җырлаган, кара, син дә моңлы икәнсең диде. Бу Илһам Шакиров икәнен мин белмәдем. Димәк, ул 5нче курста иде. Мин кергәндә Илһам Шакиров 5нче курста булып чыгар вакыт иде. Шуңа күрә менә бу Нинди матур истәлек булып калган. Истәлек, чөнки шуннан соң тукталмый мин әйтәм, Илһам Шакировның авазы, чөнки мен әйтәм, Нәҗип абый нигә Елена Александровна Бросимова, ана укытучысы име, аңа әйткән, тавышына тимәгез, культура бирегез дигән. Менә шушы әйбер, менә шушы культура бирегез дигән әйбер минем өчен ул җырга өйрәткән вакытта аның техника нигезеннән түгел, техника ярдәм генә итә. Аның организмына хискә нигезләнеп эшләнгән шушны үстерү дигәнгә барам мин. Шуңа күрә менә нәрсә дип сорау биргән Һәм шул вакытта шәхесне тәрбияләүдер, шулай бит? Шәхесне тәрбияләү, әлбәттә. Димәк, зур җаваплылык тоясыз. Бүгенге көндә инде сез Менә шушы бүгенге көндә шушы уйларым белән мин дөнья халкының киләчәгенең матурлыгы өчен рухи тәрбия өлкәсенә иң кирәкле рухи тәрбия икәнен беләм һәм акыл тәрбиясе белән рухи тәрбиясенең янәшә булмаса, дөньяның киләчәге куркыныч булуы мөмкин. Чөнки бер күренекле кеше әйткән, иң авыр җиниятләрне эшләүчеләр арасында күбесе бит шушы акыллы кешеләр, рухи яктан булмаган. Менә шушы иң куркыныч әйбер. Шуңа күрә музыка сәнгатенең әһәмиятен барлап уйлап иткән вакытта иманым камил. Ул бер кешегә дә сәламәтлегенә дә акылына да зыян китерми. Әмма ләкин беләсезме, музыка бит ул уртак теле, бөтен дөньяга уртак теле. Мин бит теге кай җирләрдә булсам да, теге әллә булмасын, менә язмыш шулай туры килде. Болгария, Румыния, Словакия, Төркия, Япония, Швециядә шахшасырга туры килде. Шунда мине бит татарларны тыңлама, шунда килгән шахшасыр. Шул хәл тыңлап, сокланып карауларына тойдым мин, димәк, татар моңа кирәк икән. Татар моңа кирәк икән. Болгариядә урамда оркестр белән җырлаганнан соң бер ирләр хатын килде, бәләкәй бала белән. Аңлаттылар, русча әйтте.
Сіз жырлағаш біздің баланың сізді көрәсі келді деп. Ол бет мені түгел, татармаңын тыңлаған шуңа көрә. Менә шуңа көрә. Ең мөһиме шул. Ең мөһиме шуңа көрә исән вакытымда мен шушы белгәннәремне биреп калдырасым килә. Менә шундый итеп уйланам. Мин Галабай, аннан соң бер зур хыялыгыз бар дип тә беләм. Ул да булса инде музыкаль театр булдыру. Менә беренче карашка бездә бит инде музыкаль спектакльләр бар да кебек. Һәм шул ук вакытта Муса Җәлил исемдәге опера һәм балет театрда үзенең куелышлары белән безне сөендереп тора. Менә сезнең карашыгыз буенча музыкаль театр ул нинди булырга тиеш? Беләсезме, ул турыда күптән күрсәтелә. Моннан 10 еллар Сүзләр йөри шулай бит, нәтиҗә әлегә юк. Минең безнең президентның не булды, мин теге музыкаль театрын булдырырга кирәк дигән көн тәртибенә куелды. Шушыннан соң мин инде үзем хат язып әзерләдем. Чөнки мин әйттем, кыска гына әйттереп, хөрмәтле президентыбыз, мин музыкаль театрын булдыруына көн тәртибенә куйдыгыз. Кадрларын әзерләү үстеме алам һәм ышандырам дидем. Чөнки монда нәрсә? Кайып итәләр инде. Консерватория бар, менә музыка ниләре укытылы, училищелар бар, культура, мәдәният институтлары бар, менә әйтәм, бар, консерватория бар, мәдәният институты бар, бөтен институтлар менә дигән җырчылар чыгаралар. Әмма музыкаль театр өчен җырга сәләтле драма артисты булу шарт дидем мин. Шуңа күрә мин әле музыка театр училищесында элемдә дә булдым. Алар белән тавышлы көйләүләр буенча алар белән кызыксындым, белештем. Нәкъ минем фикерем кирәклеше дөрес килеп чыкты. Шулай кирәген аңладым мин. Чөнки менә безнең бит инде опера театры булса нәйме? Операдагы әйтәләр бит инде халыкчан җырлау, эстрада җырлау, опера җырлау, академик җырлау диләр. Академик җырлау ул менә итальян һәм рус вокал мәктәбенең дәвамы буларак иң беренче анда сулышны кую белән шөгыльләнәләр. Аннан соң авызны ачарга өйрәтә башлар, дикция. Шулай итеп караган вакытта тукман итәм. Нәшәк инде дип авызны һәм Тукай теләгән фикерне мин күз алдыма китерәм. Ул бит әйтә. Бер кичәдә бер шәкерт шул кадәр ягымлы моңлайтып җырлады, авызын калын кәгазь язлыкна дип. Шушы булам икән дип, шушыны ничә еллар буе мин шуның белән шөгыльләнәм. Һәм иманым камил, шушыны аңладым һәм аны халыкка күрсәттем. Мин аның шуңа күрә авыз врач түгел. Кайда гына әйткәндә, әгәр дә безне өйрәтсәләр, А, О, У, И, Ә дип өйрәтсәләр, мин әйтәм, А, О, У, И дип әйтәм, кабул әйтсәң, елмайдың. А, О, У, И, Кара тегене Субханалла дигән түгел. Менә шулай бер бул. Гадәт әйбер. Һәм менә бу минем ачышым нәрсәдә? Нидә? Хәрефләрне әйткән вакытта сөйләшкәндә тел безнең эшли. Ирен йомшак кына, ачыларга ябыла гына. Ә монда беләсезме? Кызык әйбер. Авызны ачмыйсың, шул килеш тора, тел эштә йөри. Нидә тел артка гына китә, нинди сузык кирәк шул эштә. Менә бит. И, А, У, И, Аха, Охо, Менә шулай дигән вакытта менә шушы әйбер. Ул бер кешегә дә каршы килми, вокалга каршы килми ул. Чөнки монда беләсезме, элекке вакытта булмаган бит. Микрофоннар булмаган, телевидение булмаган, бөтенсе булмаган шушы вакытта син җырлый икән, әллә кая яраттан йөзен дәрәтләп күрми ул аны. Ә хәзер бит аерым күзне күрсәтәләр, авызны күрсәтәләр, шулай. Мин яратам дип кычкырган вакытта. Әйтәм инде бер фестиваль конкурс бара, Илһам Шакир Зотар. Дип яратам дип нәрсә үтерәм дип кычкырам ул ди. Менә шушына караган вакытта драма, аннан соң беләсезме, опералар алар кешенең җырлаганның мөмкинлекләрен ачалар. Мәсәлән, опера театрында язган композиторлар анда ноталарны беренче октаваның, икенче октаваның югарылыклары, Тавыш мөмкинлеген күрсәтә. Чөнки анда син операда җырлыйсың икән, син аның композитор язган тонаждан чыкмаска тиеш. Шуңа күрә менә конкурслар була, фестивальләр була, җырлаган вакытта мен бер кеше матур җырлый дигән. Вот тавыш дип кул чабалар. Ул да хаклы. Чөнки менә шушы тавыш мөмкинлекләрен белгәннән соң, шушы мөмкинлекләрдән файдаланып, авызны нәкъ Тукай теләгәнчә ачу белән шөгыльләнсәң, мин бу минем үземнең мәктәбем, һәм инде халыкара конференциядә чыгыш ясадым. Шул турыда, мәсәлән, шәхес тәрбияләүдә Абдулла Тукай күз алларына тудырылган татар җыр мәктәбе дип. Анда аны Мәскәү галимнәр үзләре Казанда булды ул. Шушы вакытта онлайн караучылар, татарчалар мин аваз салып, бер-ике җөмлә әйтүгә бөтен юнәлешне миңа булды уртага алдылар. Алар шушыны кабул иттеләр һәм мине таныдылар. Менә шуңа күрә
Менә бу минем yönelişim birinчедән. Демәк, инде сез дә Тукайыбызның фикерләрен алга сөрәсез. Шулай бит, Алга сөрү генә түгел бу. Безнең Тукай болай да җыр сәнгатенә бәйле ни карамасак та без ул бөтен нинең дөнья халкының уртаклык икәнен аңлатты. Теге әйтәндә родной язык святой отца и матери язык дип әйтә, татарча нәкъ шушы анаң теленең, атаң теленең белмисең икән, син нинди милләт син кеше буласың дигән аңлата. Ә монда Тукайның бөеклеген күрсәтәсең бөтен дөньяга. Шушы аваз белән арфи теләгәнчә, арфи күрсәткәнчә эшне күрсәтүе бөеклеген ачасым килә. Мин шушыны эшли алам. Алла бирсә, без сезгә ышанабыз һәм уңышлар теләп калабыз. Менә Миңгол абый гадәттә татар халкында моң һәм бәхетсезлек төшенчәләре ничектер янәшә йөри кебек. Әйтик, мәсәлән, Илгиз Зәйниевның Эремисе әсәренә килсәк тә, анда инде төп герой икенчесенә мондый сүзләр әйтә. Артык моңлы шул син сәер, бәхтең булмас синең ди. Менә ни өчен бездә шундый чагыштыру бар икән? Һәм һәр моңлы кешене дә сагышлы дип әйтеп буламы? Беләсезме, монда икенче нәрсә сагышлы кешедән моңшыга. Аңларга. Чөнки сагышлы кеше моңланган вакытта менә Димәк, күңелендә тирән хис бар. Димәк, менә бу инде күргән, менә шушы җырлаган, шушлай язмышына шулай иттем икән дип. Ул ике яклап күрә. Юк, ягымлы моң ул. Әйтәм бит, синең йөрәктән йөрәккә биргән фикер ул. Сине тыңлаучы, сине тыңлаган вакытта тыңлап утыра да, исәдә җан җылысы ул тынычландыра торганда. Мин менә сәхнәдә җырлыйм бит инде. Электән инде студент вакытлардан җырлыйм. Карыйсың, мин җырлыйм, карап үзем җырлыйм, карап утырам. Дигәндә утырышларның рәхәтләнеп, якынсырап утырганнары да бар. Мин әйтәм, кара минем тавышым белән кычкырып җырласам да, буларның ни русына тимим икән мин, шифалы икән бу дигән. Менә бу әйбәт бәя. Авазның шифалы моңа бит аны беләсезме? Музыка белән ниләр шифаханәләр дә бар. Аннан ниләрдә теге больницалар дип әйтәләр, шундый җирләрдә, кайларда лечениялар, сихәтләнер урыннарында аерым бүлмәләрдә музыка белән тәрбияләү бар. Алай гына түгел, музыканың табигатькә, менә үсемлекләргә тәэсир итүе һәм сыерларга дип әйтик, җанварларга тәэсир итүнең әһәмияте. Ни өчен алай дип әйтәм? Чөнки тавыш ул теге дулкын, нинди дулкын була карап, ул һәр нәрсәгә тәэсир итә, табигатькә дә тәэсир итә, тереклеккә дә тәэсир итә, кешегә бигрәк тә инде. Шуңа күрә аның әһәмияте турында уйларга кирәк. Музыкаль тәрбия мәсьәләсендә мин белән бит инде мәктәптә укыганда, мәктәптә 1-4 классына укытучы класс җитәкче алып бара. 4 класстан 8-гә кадәр инде музыка укытучысы килә дип. Әгәр мәктәптә берәр генә класс булса, лай булса, димәк күз алдына китерә алабыз. Аның атналык сәгатьтә дә җитми. 8-дән соң музыка юк, 11-гә кадәр. Мин әйтәм, юк. Әгәр дә без кешелек дөньясын бәхет итәбез икән, бөтен кешенең җаны җылысы булсын икән, бала туганчы ук көмәндә вакытында ананың авазы ягымлы булырга тиеш. Менә шу авазы беренче Булачак әни җырларга тиеш. Әни җырларга тиеш. Шушыннан соң, аннан соң инде тугач та бала шушы моңга ягымлы була. Аннан соң инде үсә барган саен шушы моңнан аерылмый. Аннан соң әйтәм, 8-дән соң музыкадан аеру мәктәптә балаларны. Бу инде аларның акылына зыян китерү. Чөнки саф хисләр, сөю хисләре уянган вакытта син аны моңнан аерасың икән, анда урамдагы шенгәлләргә ияләштер дигән сүз бит ул. Иманым камил. Әгәр шулай бала чактан кичкенә булса, безнең депутатларыбыз да бөтен музыканы аңлап, аның әһәмиятен белерләр иде. Ул бөтен Миңгол абый менә шушы көннәрдә безнең хәбәрчебез дә сездә кунакта булып кайтты бит әле. Ул инде әлбәттә сездән вокал дәресләрдә алган. Хәзер әйдәгез бергәләп әлеге сюжетны карап үтик әле. Игътибар экранга. Миңгол ага Галиевның инде бик күп еллар укучылар тәрбияләве, иҗатка гашык шәхесләрне җырга моңга өйрәтүе мәгълүм. Моңарчы җыр белән мавыкмаган кешеләрне дә 1 ел эчендә өйрәтә алам ди ул. Инде 15 елга якын шәхси методикасына таянып эшли. 69 елдан бүгенге көнгә кадәр шушы методик белән эшлим һәм бу уже халыкка танылды. Чөнки мин менә Япониядә чыгыш ясаган вакытта миндә анда Рәшит Кәлимов, Рәшит Мустафин бер өчеп барып зур 2 концерт бирдек без анда шокатак. Әйме. Шушында миңа җырлаганда сорау бирделәр.
Сізді русшаға тәржеме етіп, у вас как получается, вы вроде рот не открываете, звенящий голос летит деп. Нақ мен Тоқайның фикірін айтым да, ойларымды айтым, русша айтым енді. У нашего традиция такова, чтобы передать искреннее чувство слушателю, не главное широко открыть рот дедім. Меңгіл аға ешішіларға халықшан башқару білен академ жырлауыны бұтамасқа қоша. Оның шәкіртлері арасында танылған жыршылар Айдар Ғалимов, Рәсим Низамов, Рүстем Закиров, Закир Шахбан да бар. Мен өзім башта ауан салып көрсетем. Аңлайсың ғой сен? Мен өзімнің әнемнің міне жатын айтам мен демек. Бір генә көптен шуны айтам. Қазір мен айтам, мен басып тұр нәрсе үйретмеймін. Чөнки сөйләшкән вакытанчык булганда сен кычкырган вакыттан сен бит инде обязательно гел басып түгел бит. Сен былай итеп торган микән, былай итеп торган микән. Бөтен хискә нигезләнгән тавыш айма. Ул организмны напрягать түгел. Хискә нигезләнеп, кирәкле җир организмы эшли. Фырсаттан файдаланып, Миңгол ага мине дә җыр осталыгына өйрәтергә алынды. Бергәләшеп, җырлашып та утырдык. Курыкма. Дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел. Аңладыңмы? Менә бит нинди күңелле очрашу булган икән. Шуннан да менә хәзер безнең хәбәрчебезне туктатып та булмый. Гел җырларга гына торам. Миңгол абый шуның белән инде безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашып килә. Бәлки тапшыруыбызны сезнең башкаруда җыр белән тәмамларбыз. Беләсезме, мин менә шу хыялым минем шушы үземнең мәктәбемне булдырып, татар халкын дөньяда телен моңын саклау белән бергә бөтен лайыклыгын саклау. Инде менә чынлап та мин кем килсә дә, миңа өйрәнергә килсә, мин үземдә әйтәм, менә былай итеп карыйм, сиңа ничек ошармый дә. Мин эшче операсын нигъмәт арыйсын. Ул бит инде тига дип җырлау түгел. Просто менә сезгә Тыңлап карыйгыз. Кайдин гезгә барып төшә икән, ашыгып аккан агым су. Рәхәт иде бергә булган чаклар, аерылышу бигрәк яман су. Bu sizin de tapşırdan sonra. Sizin bilen şoğular gider şöyle icralara tur geçti. Мондай чыгыштан соң хәтта саубуллашасы да килми сезнең белән. Миңгол абый миңа калса, шундый бик матур әңгәмә булды. Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Без инде үз чиратыбызда барлык максатларыгыз чынга ашсын дигән теләктә калабыз. Бердәм булыйк, бердәмлектә көч. Шулай бит. Амен. Минем әйткәнем сүз бөтен үземнең фикерем шул булды. Менә бу әйткәндә, ömrüm boyu min сиңа бурычлы. И туган җир газиз җир, и Ходаем исән чакта җирдә, изгелек кылырга ярдәмең бир. Миңгол абый, бик зур рәхмәт сезгә. Сау булашабыз, ярыйбы? Сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр мәдәниятебезне бергәләп агартыйк.